күрсеннәр, минем дөрестән дә җиткерәсе фикерләрем бар, һәм иң мөһимнәренең берсе ул да булса Рөстәм Файзович әйтеп киткән, бәлки гыйльмилектер. Бүгенге көндә безнең татарның ничектер төшебрәк калган бер өлеше дисәм, бәлки тәнкыйтькә дә мин душар булырмын. Безнең менә мәктәп вәкиле буларак та, аннары соң инде мәгариф системасының вәкиле буларак, татарларда бигрәк тә дөнья буенча да һәм инде үзебезнең үзәк республикабызда гыйльмилек өстендә күбрәк эш алып барасы иде. Рөстәм Файзович әйтеп китте, Шиһабеддин Мәрҗәнине мәсәлән аерым атадымы, безнең гимназиябызда аның исемен йөртә. Шиһабеддин Мәрҗани, Каюм Насыри, Габдулла Тукай, Риза Фәхретдин, Мөхәммәд Гали Мәхмүдов, мәсәлән, минем якташ, Садри Хади Максудилар, Галимҗан Барудилар. Бу шәхесләребез барысы да билгеле бер чорда безнең татар җирлегендә барлыкка килгәннәр. Һәм төрлесе төрле мөхиттә үскән, төрлесе төрле мөхиттә укыган, яшәгән. Һәм шуңа да карамастан алар татар дөньясына, гомумән кешелек дөньясына да бик зур өлеш керткәннәр. Әгәр дә әлбәттә инде агарту эшләре турында сүз бара, мәгариф, белем бирү, тәрбия мәсьәләсе, ачканнар мәдрәсәләр, булдырганнар нәшриятлар, мәктәпләр булдырганнар, укытучылар гимназиясын тыргызганнар, шулай бит, беренчеләрдән булып. Һәм инде үзләре дә көчле югары уку йортларында белем алганнар. Ә бит алар авылдан чыккан кешеләр. Барысы да беренче чиратта әти тәрбиясен алып, әтисеннән укырга, язарга өйрәнеп, бай гаиләләрдән булмасалар да инде Барудиларны аерым әйтсәк була инде. Һәм шуның белән алар дөрестән дә менә бүгенге көндә әйтеп бетермәслек зур хезмәт куйганнар. Менә шушыларны исәпкә алып, бу нәрсә турында сөйли. Менә мин үзем икенче татар гимназиясе директоры булып, шуны әйтәләм, бүгенге көндә 805 бала укый. Бәлки шушы 805 бала арасында бардыр булачак Габдулла Тукай, Риза Фәхретдин, Шиһабеддин Мәрҗани, Каюм Насыри һәм башкалар, Муса Җәлил. Безгә күбрәк үзебезнең кешебезне, менә ничек Рөстәм Файзович Мәскәүдә яшьләрне берләштерә, үзенең хезмәтен, командасын жәлләми, хезмәт түгәләр, безгә дә тагын да күбрәк эш алып барга кирәк яшьләрне үстерү буенча. Мәктәпләрдә күбрәк шартлар булдырырга кирәк, күбрәк көчне түгәргә кирәк, гомумән дә киләчәк буын өчен. Чөнки әгәр дә аерым алсак, менә мәрхүм Габдулла Тукай, урыны җәннәттә булсын, ничә ел элек, дистәләгән ел элек ул безнең арадан китеп барды, мәсәлән, шулай бит. Ә кайда яңа Габдулла Тукай дип сорау туа? Кайда яңа Риза Фәхретдин, кайда безнең яңа, мәсәлән, инженерлар, мәсәлән, Вахитов име? Бүгенге көндә алар кайдасың? Минемчә, дөрестән дә безгә игътибарны күбрәк балаларга юнәлтергә кирәк, һәм аларның гыйльмилеге өстендә эшләргә кирәк. Чөнки ул вакытта һәрбер, дип әйтик инде, һәрбер җирлектә моңа байлар, дип әйтик, үз чорындагы байлар, булдыклы кешеләр, эшмәкәрләр, көчләрен жәлләмәгәннәр, моның өстендә күп эшләгәннәр. Авылларда булдырылган мәдрәсәләр, бер авылда гына елына 90-100 шәкерт чыгарылган. Бүгенге көндә авыл мәктәпләрендә 100 укучы тәмамлыймы мәктәпне? Юк. 10 укучы тәмамласа да бик зур рәхмәт. Дөрестән дә авыл җирлегенә зур игътибар кирәк. Ләкин менә инде урбанизация шартларында шәһәрләргә тупланабыз икән. Дөрестән дә мәктәпкә игътибарны юнәлтергә кирәк. Чөнки галимнәрсез, кеше инженерларсыз, көчле табибларсыз һәм инде гомумән эшлеклеләр, дип әйтик, төрле юнәлештә, әгәр дә алар булмаса, безнең киләчәк буын, дип әйтик, инде үзегенә алып чыга алмаска мөмкин үз каршында торган бурычлары. Һәм бу дөрестән дә гыйльмилек үзен һәрвакыт аклый торган әйбер ул. Гомумән, ул бит буыннан буынга генетик дәрәҗәдә дә күчә бара торган шундый код. Менә Болгарлардан әгәр дә башласак,
ул чорда хәтта Европадан килеп, безнең ата-бабаларыбызда үзләре өчен төрле әйберләр заказ бирә торган булганнар инде. Һәм безнекеләр бик оста башкарып чыкканнар, мәсәлән, ювелир юнәлешендәме, шәһәр төзү буенча төрле көчле инженерлар булган, гомумән галимнәр, дин дә бит инде рәсми рәвештә кабул ителгәнче инде намазын укый торган булганнар шул чорга кадәр үк инде. Һәм безнең гомумән татарның генетик ягыннан белемгә тартылусы көчле. Ләкин менә бүгенге көндә моның өстендә күбрәк эшләргә кирәк. Минем теләгем шул.